الحمد لله أول والآخر والظاهر والباطن خلق فسوى وقدر فهدى بيده ملكوت كل شيء وهو يجيره ولا يجار عليه. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعث الله بين يدي عيسى بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه الأمهات المؤمنين وعلى أصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hörmətli mümin müsəlmanlar, əziz din qardaşlarımız, şundan da yine bik əhamiyetli günlərdə cuma saatlərimizdə Beytullah Allah'tanın yurtunda jıyıldıq, ғәмәл һәм ғибадат кылырга фарыз булган. Әлбәттә инде шушы җомга сәгатьләребезне Аллаһ Тәгалә мөбарәк итсен. Бөтенегезне инде шушы мәчеттә без инде күрергә бик шат. Аллаһ Раббыбыз хәерле гомерләр, хәерле нигъмәтләр, бәрәкәтләр бирсен, хата кимчелекләрне гафу әйләсен һәм инде кылган изге дуаларыбызны, изге гамәлләребезне киң рәхмәте белән кабул кылсын дип барчагызны да сәламлыйбыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Раббыбыз Аллаһ Кур'ани Кәримдә безгә җәмәгать әһәмиятле аятларны бәян итә. Һәм инде шушы тормышның булган максаты адәм баласына иң мөһиме Аллаһ Раббыбыз Кур'ани Кәримдә безгә аңлата адәм баласын гамәл ва гыйбадат өчен барлыкка китердем ди. Шушы тормышта адәм баласының максаты Аллаһ Тәгаләгә ялвару, дуа кылу, рәхмәт әйтү. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Раббыбыз шушы тормышны безгә бирә. Бүләк итеп, имтихан итеп, Аллаһ Тәгалә безне сыный. Һәм шуннан да Mümin Müslüman kişisi birinci adımını yasый һәм аңлый, ин birinci La ilahe illallah һәм аннары Muhammedur Rasulullah дип әйтә. Аллаһтан башка илаһ юк дип ант итә. Һәм Расулыбыз аның илчесе икәнлеген ул шулай ук сүз белән әлбәттә инде аны исбатлый. Билгеле булганча икенче адым ул да булса намаз. Һәм без аңлыйбыз һәм беләбез, бар фарыз намазлар, ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә куша торган гамәлләр һәм ул фарыз дип атала. Хәтта намаздан да керә. Шушы фарызларны без инде кабул итәбез. Аңлыйбыз, аны эшләргә кирәк, тиеш. Чөнки ул вазифа. Бар бездән сөннәт гамәлләр. Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, калдырган һәм эшләгән гамәлләр. Ул фарыз түгел, мәҗбүри түгел. Һәм безнең шулай ук нафил намазы бар. Яки нафил гамәлләре бар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җәмәгать безгә гакыл биреп, шушы тормышта безгә бик күп нигъмәт бирә. Шушы нигъмәтләрне биргәч, фарыз булган гамәлләрнең берсе ул да булса, фарыз гамәлләр намаз уку. Һәм шушы мизгелдә без аңлыйбыз, хәтта мөмин мөселманнар буларак, без аңлыйбыз, кайбер очракларда вакытында намаз укып булмый. Кызганыч. Төрле мәсьәлә килеп чыга. Фарыз турында сүз бара, фарыз турында. Әгәр дә инде сөннәтләрне алсак, кемдер ашыга, кемдер игътибар итми, кемдер гомумән укымый һәм эшләми сөннәт гамәлләрне. Ягъни Расул Акрам саллаллаһу алейхи ва саллямның шафаатына лайык булыр өчен безгә җәмәгать фарыз гына җитми. Безгә сөннәт тә кирәк. Чөнки шушы укыган фарыз намаз яки кылган фарыз гамәл кабул буламы, юкмы?
bir kim de ayta almay. Biz Allah Teala ышанып, tavakkal qilib o'qiymiz, amal qilamiz. Ammo lekin ishonish bor. Allah Rabbimiz shu amalni qabul qiladi. Ammo lekin bir kim de ayta olmay, shu amal qabul bo'ladimi, yo'qmi? Ham bizga sunnat amallarga bosim yasarga kerak. Chunki qiyomat kunida shafaat Rasul Akram sallallohu alayhi va sallamning butun bizga kerak. Şulayıq nafil amallarni ham namozlarni olsak, albatta endi bosim yasarga kerak shu izgiliklarga. Farz g'ina tugul, sunnat g'ina tugul, adam bolasi kundalik turmush bilan, nafs bilan, amal bilan shulay bitindi, ul har vaqt kurasha, nimdir natijaga o'zini keltira, ham har vaqtda da umtila izgilikka, yaxshilikka o'zini o'zgartirga. Qisqa vaqt chunki, shu vaqtda bizning eng muhimi Allah rizoligi uchun izgi amallarni to'plarga, ajr savoblarni olirga, ham kishilarga foydali bo'lirga. O'zimizdan so'ng nimdir izgilik bo'lirga tegish, qoldirga tegishli bo'ladi. Chunki umr turmush uzoq. Narsa ishladim, bir narsa ishlamadim. Umr bu ishladi kishi oilasida yo'q, bolasida yo'q, izgiligida yo'q, bir narsa yo'q. Kunlardan bir kunni Rasul Akram sallallohu alayhi va sallam yanına kela bir kishi ham ayta: "Ey Allohning elchisi, de, bizning yonda de bir xotin bor. Ul farz namozlarin, farz amallarni o'taydi. Butunlay. Ro'zasini da tuta, namozini da o'qiy. Hatto de tahajjud namozlarini basa, izlik yasay, nafil namozlarin, ham nafil ro'zalarini tutadi. Buni bik izgi xotin qizdi. Ammo de onun tili nashar. Buni kishilarni ranjitadi. Rasululloh shu vaqtda ayta, shu izgiliklarga qaramasdan ayta: "La khayra fiha fa innaha fin-nar." Agar da kishi buni o'z tilini, o'z amalini javob bera olmay ekan, onun o'rni jahannamda de. Jamoat bir kim de bilmay. Umr bo'yi namoz o'qib, adam bolasi bir xato kimchilik yasasa, izgiliklarda bütün turishlarlari da albatta endi yo'qqa ketadi. Turishgan amal, turishgan nimdir maqsadga ega bo'la kishi, ammo lekin shu turmushda Alloh Rabbimiz bizga bergan aql. Aql bilan turmushni olib borgan ishlarda biz anglaymiz. Bizga ziyon bir qo'shan bo'lmay, nafil namoz bo'lsin, ro'za bo'lsin, izgilik nindiler bo'lsin, ul bizga yaxshilik qilib keltiradi. Ham biz izgi amallarni to'playmiz, chunki ul bizga kerak, butuni bizga. Namoz o'qig'ina tugul, farzdan so'ng ketugina tugul, bizning jamoat bo'lirga tegish kerakda. Chunki ilikdan mana har vaqt abi boboylar bugungi kunda yoshlarda bir ko'rinmay ul. Abi boboylar shulay bitindi, avabin namozini o'qib oqshomdan so'ng, tahajjud namozlarini o'qib, shulay duha namozlarini o'qib, shukr namozi o'qib shulay bitindi. Masjidga kirganda tahiyatul masjid namoz o'qib, salam nafil namozlari. Hem ne bu turmuşda cemaat ol nişiktir ağır bulmadı onlarga. Bizim vakit de var, mümkünçilik de var. Biz ihtibar etmeyiz bu ayberge. Allah subhanahu wa ta'ala bizge bire bu nimetini. İzgi amel kılarga mümkünçilik bire bizge bugün. Çünkü ertege mümkünçilik bula mı yok mu bir kim de bilmey. Allah Rabbimiz bizni sını
Һәм шулай ук бик күп ниғмәт бирә. Шушы ниғмәтләргә шөкер кылып, рәхмәт әйтеп, тәүбә намазын, шөкер намазын, рәхмәт намазын шулай битендә без укый алабыз. Аллаһ Тәгаләнең ишекләре ачык, көндез булсын, төн булсын. Хәтта Расулыбыз саллаллаһу алейхи ва саллям шу төнге намазларны, тәһәҗҗүд намазларны һәр вакыт укый иде, һәр даим укый иде. Һәм Гайша анабыз радиллаһу анха әйтә, шунлыктан Расулыбыз шушы намазга бик бәйле иде һәм ярата иде шушы намаз белән үзенең тормышны бәйләргә ди. Ягъни Аллаһ белән элемтәдә булу безгә җәмәгать калипкә, гаиләгә, эшкә, башка ниндер ишракларга бик күп ачылыш һәм ниғмәт бирә. Менә әгәр дә без Аллаһка тәвәккәл кылып, чын күңелдән, чын йөрәктән киләбез икән җомга намазына, шулай бит фарызны укырга. Аллаһ Раббыбыз безгә уйламаган җирдән ризыгын да, малын да, мөлкәтен дә, башкасын да бирә. Хишсез. Әмма дә ләкин фақат ышану. Аллаһка ышану булса, һәм без чын күңелдән, чын йөрәктән изге гамәлләрне кылсак, башкарсак, фарызны үтәсәк, шу вакытта без җәмәгать бәхетле булабыз тормышта. Рәхәттә яшибез, тынычлыкта яшибез. Чөнки без аңлыйбыз, мөмин мусульман кешесе гамәл гыйбадәт кыла икән, ул аңлый, теге яки бу ниндер мәшәкать, проблема, ул иншаллаһ хәл итәчәк Аллаһ Раббыбыз белән. Аллаһ та булыша. Шуның өчен җәмәгать безнең иң мөһиме шушы тормышта Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәл кылып, иман байлыклары белән кушкан әмерләргә буйсынып, тыйган гамәлләрдән тыелып, һәм нәфил намазларын, сөннәт намазларын, изге гамәлләргә шулай бит инде салкын караш белән карамаска. Шул вакытта гына без җәмәгать аңларбыз аның ләззәтен, тәмен. Чөнки кеше мәсәлән ниндер излек ясый икән, гап-гади ташны ала, шулай бит кеше, юлдан ташны ала. Күпме әҗр савап. Күпме рәхмәт сүз ишетә бу кеше. Шуның өчен җәмәгать менә бу әйберләргә игътибар итик. Һәм инде Аллаһ Тәгалә шөкер кылып яшик. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Вассами'у дуа.